Да почта хезмәткәрләре ул хат ташудан гына сикләнеп калмайлар. Алар бүгенге көндә безнең почта бик күп төрле юнәлештә кешеләргә, халыкка хезмәт күрсәтә. Бүгенге көндә менә без дөресен әйткәндә төрле юнәлештә эшләйбез. Шуны вакытта менә бүгенге көндә без авыл җирендә халыкка товар да сатабыз бит инде. Шул ук вакытта без коммуналь хезмәттәр өчен түләүдә оештырабыз бит инде бүгенге көндә. Шул ук вакытта безнең пенсия тарату да бара. Без күп төрле юнәлештә эшләйбез инде бүгенге көндә. Хәзерге вакытта бит инде электрон вакыты, интернет вакыты бит инде замандан артта калмайбыз дип, төрле юнәлештә эшләйбез дип мин уже әйтеп үттем бит инде. Шуңа безнең бүгенге көндә елда яңа программалар инеп без үзләштереп торабыз. Менә Аллага бирһә безнең бер яңа юнәлеш асырылырга тора. Бу почта банкы Аллага бирһә менә оештырырга уйлыйлар инде. Ул вопрос, ул мәсьәлә буенча безнең хәл ителгән дип әйтергә була инде. БТБ банктан куша бергәләп почтовый банк булса. Кредит кемдер түләй, уларга да бит инде без хәзер ярдәм күрсәтеп уже перечисленияләр белән эшләйбез бит инде. Бүгенге көндә безнең шул ук вакытта Тимер юлы, поезднала, авиабилеттарда сатып алырга була бит инде. Бүгенге көндә финансовый услугалар күрсәтәбез бит инде. Онда можно бүгенге көндә шул авиа, тимер юлы билеттар сатып алырга бит инде. Оннан башка безнең төрле юнәлештәрдә эшләйбез. Шамил Акрамович, нисек итеп менә авылларда почта селтәрләрен һез һаклап калаһыгыз әлеге вакытта? Бер отделениелар ябылмаган. Шуңа без Уларда тоту кыйын. Уларда тоту кыйынрак туры килә. Дөресен әйткәндә, уларның сыгымдарын үзләре каплай алмай күптәре. Шул вакытта безнең почта бүгенге көндә авылларда кала. Шуңа менә бая аларак әйтеп бетмәс эшләй, менә почтовый банк или шундай бер яңа юнәлештәр белән без булышабыз. Авылларда бүгенге көндә почта хезмәткәрләрен калдырып, улар үзләренең авылга хезмәт итеп, дөресен әйткәндә авылларда бит инде күп организацияларда ябылып бетте бит инде. Шуңа менә безнең максатында шулай дип калдып, халык белән бергә эшләргә инде. Почта, басма, укусы тигән бәйләнеш бераз өҙөлөп барган кеүек. Хәзер авыл ерендә әйтәйек почтальон табу кыйын. Был нилектән килеп сыккан проблема ул? Беренчедән мин уйлыйм, бу проблема безнең килеп сыкты. Шуннан безнең басма хандары халык элеккәмәк күләм кәмене, шуның аркасында безнең менә дөресен әйткәндә елдан-ел бит инде менә хактар артып килә. Бер 2-3 ел соңгы елларда бит инде бик нык артты бит инде. Шуның аркасында безнең газет журналларга язылу да кәмене. Шуның аркасында безнең дөресен әйткәндә менә күләм газет журналлар тарату буенча безнең күләмдәр кәмегәс, безгә бүгенге көндә артык кешеләр дә кирәкмәй бит. Кыйнрак та туры килә бит инде. Бездә хәтта бернисә авылды хезмәтләндергән почтальоннар бар бүгенге көндә бит. Улар зур сакрымдарда йөреп, яулап йөреп, кемеһе велосипедта йөреп, кемеһе машинала йөреп таратырга мәҗбүр шулай бит. Ондай да нәмәләр бар. Хәлләр бар. Бүгенге көндә дөресен әйткәндә менә кая почтальоннар 3-4 авылда хезмәтләндерә. Күп ерләрдә без үзебезнең автотранспорт белән алып йөрергә тырышабыз, но бүгенге көндә якын авылларга үзләре яулап йөргән почтальоннар да бар инде. Элек һәрбер авылда үзенең почтальоны булган бит инде. Соңгы елларда ул безнең булган безнең генә бүлексәгә кагылмый инде, бөтен булган Россия буенча да мондай нәмәләр булды инде. Кадрлар мәсәлән без үзебезнең бергәләп муниципалитет менән эшләргә тырышабыз. Без бергәләп кадрларда карап авылларда кемдә улар үзләре халыкты яхшырак белә инде бергә араганда.
бергә һөйләшеп, шул бергә хәл итәргә тырышабыз. Уртак тел табабыз. Уртак тел табып, дөресен әйткәндә, бүгенге көндә авыл җирендә эш урыннарында бик аз бит инде. Шуңа почтальон булып киләләр инде. Ну, авыл җирдә без пока дөресен әйткәндә бүгенге көндә табып киләбез. Кешеләр бар. Төрле авылда да төрлесе хәл килеп сыга инде. Был эш хакына ла бәйлеме? Эш хакына бәйле бүгенге көндә дөресен әйткәндә безнең шул газет журналда тарату кимәле кемәгәс Эш эш хакы. хакы бик нык югары түгел. Но дөресен әйткәндә бүгенге көндә хезмәткәрләр, почта хезмәткәрләре шул подписка эшләп тә акча эшләделәр. Хату менән да, но дөресен әйткәндә Пенсия таратып та пенсияны безнең анда отдельный почтальондар тарата бит инде. Яхшы эшләргә була, но бүгенге көндә нисек әйтергә инде. Авылдагы халыктың яшәү кимәле түбәнрәк, Райондың почта хезмәтенә бүген авылдарда 27 бүлексә карай. Элеккесә был хезмәт авыл халкын тышкы дөнья менән бәйләүсе, әйләнә-тирәләге яңалыктар менән таныштырып торусы, уны матбугат аша yetkерүсе бер күпер булһа, бүген ошо хезмәт алдында торган бурыстарның төрлелеге, уларны хәл итү юлларының катмарлана баруы был мәсьәләгә игътибар кирәклегенә лә ишара яһай. Айрыса был ошо усурда матбугатка язылуның сираттагы кампанияһы башланган мәлдә почта, матбугат һәм бер сылбырга тезелеп, бер үк бурыстарды башкара. Рәсәй буенча басмаларга язылуның декадниге бара. Шул уңайдан радиостудияга сакырылган кунак Баймак почтамты итәкчесе Шамил Нигъмәтуллин. Матбугатка язылу вакытында без бик тыгыз бергә эшләп алабыз. Менә хәзер дөресен әйткәндә 2016 елда менә беренче ярты еллыгына язылу вакытында менә без хәзер бергә декадниктар үткәрәбез. Төрле авылларга йөрибез бит инде, анда безнең хезмәткәрләр бар. Почтальоннарның кыскартылуы сәбәпле, уларның берничә авылга берәү генә калуы сәбәпле күп вакытта газета, журналдар вакытында килеп йетмәй. Менә ошондай һораудар менән дә авыл халкының күбеһе мөрәҗәгать итә. Менә ошо проблемалар һезнең үҙәктә тора бит инде, әйтәйек. Бүгенге көндә дөресен әйткәндә ул проблема бар. Без ул проблема буенча эшләбез инде, но эшләһәк тә бүгенге көндә ул проблеманы без пока тулыһынча хәл итеп пока булманы әле. Ул бер яктан мин алдан әйтеп үткәнчә ул бәйле бит инде шул ук безнең теге матбугатта ханын кәме бит инде шул вакытта безнең хезмәткәрләрнең эш хакыннан да бәйле бит инде яшереп тутыру булмай инде, но без ул мәсьәлә буенча бүгенге көндә эшләбез. Безнең инде башлыса газета, журналдар күпмегә һуңлайһың, барып итә, һуңлап баруы ихтимал дип әйтәйек инде. Без район газеттерен вакытында көндә апарып иткәргә тырышабыз, шул ук республика теге үзәк газетлар буенча да, кайһы авылдарда без өлгермәгән зур авылдарда безнең бер көнгә һуңнарга мөмкин инде, без инде икенче көнне апарып иткәрәбез. Бына асынлап та киләһе елдан матбугат хезмәткәрләре менән почта хезмәткәрләрен берлектә тагы бер һанау көтә. Ул газета, журналдарга яңа хактың артуы. Был һезнең эшегездә гомумән нисек сагылыр һәм һез ошо зур гына кампанияны ошо арткан вакытта үткәреп ебәргән нисек әзерләнәһегез? Алдагы менә беренче елда, беренче ярты еллык 2016 елның беренче ярты еллыгының язылу кампанияны әйткәндә, менә бәйләнеп инде, без менә бүгенге көндә октябрь айында 15 октябрьдан 25 октябрьгә тикән декадник үткәрәбез. Ул бөтен булган Рәсәй буенча буласак инде, монда безнең язылу басмаларга хак түбәләю Арту буласак инде. Декадник вакытында иң күп күләмдә язылу күләмен шул эшләп калырга тырышабыз инде.
Бында декадник вакытында әйтәйек, быелгы елдың хакы менән язылырга буласакмы? Уның үзенчәлеге. Быелгы елдың мына 2015 елдың икенче ярты еллыгының ярлау хактары менән безнең ярлау алдан ярлау безнең компания булды. Унда хактар безнең шул Элекке кимәлдә калай. 2015 елдың ярлау кимәлендә булгайны, без анда ярлау менән гына халыкта дирек ялап өйрәтә башладык. Шул алдарак ялырга дип. Менә бүгенге көндә безнең хактар Ару гына экономия яһарга була инде. Экономия яһарга була, һәр бер кешегә инде. Безнең 2016 елдың беренче ярты еллыгына хактарның нык артуы күзәтелмәде. Ул тикемне безнең ныграк артты инде район гәзитләренең хактары гына. Был нимәгә бәйле? Был бәйле инде үзенең ул гәзитнең хакы ике өлештән тора бит инде. Беренче ул тора үзенең редакция һәр бер редакциянең үзләренең хактары, үзләренең сыгымдарын капларга тиештәр бит инде. И һәм дә менә икенче өлеше инде ул безнең почта хезмәткәрләренең үзләренең өстәмәләргә. Үзләренең халыкка апарып иткерү, дөресен әйткәндә, теге иткерү сыгымдары бит инде. Шул ике өлештән торган хак шул нык артып китте. Артып бара бит инде. Үзегездә күреп тора инде. Төрле инфляциялар бар бит инде, бензин, башка нәмәләргә дә хак арта бит инде. Бөтен шул менән бергә нык бәйләнгән инде. Декадник вакытында безнең хактар арзанрак булсак, хигдәте бер хикән фомга район гәзитләренә ташлама булсак инде. Уның вакытын тагы бер тапкыр кабатлап китәйек әле. Декадник безнең үтәсәк 15 октябрьдән 25 октябрьгә тиклем. 25 октябрьгә тиклем хикән фомга особрак язылырга була. Район гәзитенә. Район гәзитләренә ятырга була. Башка басмалар буенча да шул республика үзәк матбугаттарга гәзит журналларына хактарның түбәнәюе көтелә. Ул буласак, шуга мен үзебезнең тыңлаучыларда бик әдәм катнашырга сакырам инде. Шул декадник без көтә декабрь аенда булыр дип. Шул вакыттарда файдаланып калырга кирәк. Шул вакыттарда файдаланып, әдрәк һәр берегез үзегезнең кесәгездә аксагызды, әдрәк экономия була инде дип уйлыйм.